Балалар һәм аналар проблемасы мәңгелек тема. Кайбер балалар картайган әниләрен картлар йортына озата. Хәзер яңа мода китте. Кайбер балалар аналарын чиратлап карый башлаганнар. Казан шәһәрендә яшәүче Хәдичә апага 75 яшь. Аның 3 баласы бар. Бер малае зур түрә, матур гына коттеджда гомер итә. Кызы исә 2 бүлмәле хрущевкада исерек ире белән гомер итә. Өченче малайның да үз тормышы, үз көйе, үз балалары. Хәдичә апа бер айны зур коттеджда түрә улында яшәсә, икенче айны исә ул исерек ирнең кыланмышына түзеп яши. Хәдичә ападан мин интервью ала алмадым. Бу мораль кысаларга да сыймас иде. Ләкин аның язмышы миңа бер бәетне искә төшерде. Башым калган чиратка дигән бәетне Казан шәһәрендә яшәүче Нафига апа Касыйм иҗат иткән. Мин аның белән интервью эшләдем һәм шушы бәетне укыгач, шушы интервьюны сезнең игътибарыгызга да тәкъдим итәрмен. Яшьлегемдә ялгыз калып, 3 баламны үстердем. Үсеп җиткәч балалардан рәхәт күрермен дидем. 2 малай, бер кыз иде. Минем богалмаларым, башкалардан ким итмичә бактым мин балаларым. Аш ялангач һич итмәдем, суыклардан сакладым, хәтер үрнәк булмасын дип тупаслыктан сакландым. Өйләндердем, туйлар иттем, игелекләрен көттем, балаларын үстерештем, миһербан шәфкать көттем. Язмышы читтә булгандыр, кызны бирдем еракка, 2 улым арасында үзем калдым чиратка. Балалары үсеп җиткәч, артык булдым аларга. Уйлашалар алар хәзер чиратлашып карарга. Хәзер тормышлары әйбәт, хатыннары да чибәр. Әни миндә бер ай торыр, синдә дә бер ай диләр. Тилгән авызыннан төшкән бәпкә кебек булдым мин. 2 улым арасында берәр айлап кундым мин. Шулай чиратлап йөргәндә ай көннәре тиз үтә, ай арасы тик 30 көн, тагын күчәр чак җитә. Озатып калам, каршы алам, хезмәт итеп торамын, 30 көнлек ай узганын сизмичә дә каламын. Яшьләр зиһенле бит алар, көнне санап торалар, бүген аең тулды диеп, йөзеңә дә оралар. Аем тулгач, берсендә дә артык торып булмыйдыр, 2 арада йөрүләрем йөрәгемне тырныйдыр. Әйтерсең лә улларыма мәңгелеккә килдем мин. Ирекле иде көннәрем, хәзер кадерен беләм мин. Әйтер хәл юк, шул бер айда мин бик кадерсез түгел. Аем тулып җитү белән торырга мөмкин түгел. Бер артлы көннәр уза, кече улымда ай тордым, кайларга китим икән дип, төрле планнар кырдым. Тәртипкә буйсынып тагын олы улыма бардым, картлык көннәремдә шулай санаулы көнгә калдым. Бүлмә җыйган, ашым пешкән, эштән кайтып керделәр. Барыбыз да утырыштык, аш та бүлеп бирделәр. Ашарга килеп утыргач, кашык алдым кулыма. Тик алып кабам дигәндә, исәп төште улыма. Әни, үзең беләсеңме? Килгәнеңә ай булды. Улымнан моны ишеткәч, күзләремә яшь тулды. Балакаем, шулаймыни, сизми калганмын димен. Көн кичкә таба булса да, ярар, китәрмен димен. Кашыкны алгач кулыма, тәнем дер-дер калтырый, чыгып киткәндә төн җитте, газиз башым аптырый. Аш хакы бар өчен генә 2 кашык аш каптым. Сиздермичә генә торып, киемнәремне таптым. Тамагымнан һич үтмәде, йота алмадым ашымны, балаларым сыйдырмыйлар, кая куйым башымны. Төн җитсә дә китми булмый, таяк алдым кулыма, китәм дидем балакаем, рәхмәт әйттем улыма. Әни ашап кит инде ди, киткәнемне күргәч тә, кыздырып китмә, ярамый, тәлинкәгә бүлгәч тә.
Салган ашны ашамыйча әни кая барасың? Уйламый ул анасының караңгыда каласын. Килгәч ашатырсың, балам, иртәрәк әйтер идең, көн караңгыга калганчы, иртәрәк китим дидем. Сау булыгыз, балакайлар, тыныч яшәгез дидем. Минем хәлгә калмагыз дип, рәнҗеми теләк телим. Инде төн якынлашса да, чыгып киттем урамга. Кайтыргамы, барыргамы, белмим ниләр уйларга. Барсам мин һич кунак түгел, кайтам дисәм көтмиләр, безнең әни кайда диеп, исәпкә дә кертмиләр. Бер ханым мине уйда чакта күреп алган бит мине, йөгереп килеп хәлем сорыйм, карап торам ди сине. Бары җирең ерак бугай, төнгә каршы хәтәр бит. Әйдә безгә керәсеңме? Иртә һичтән хәер бит. Адашмадым, балакаем, барыр җиремне беләм, тик бераз соңгарак калдым, шуңа бик тә тилмерәм. Аптырама, апый җаным, безгә керик, әйдә әле, өйләребез безнең тыныч, барыбыз да өйдә әле. Кызым түгел, килен түгел, йә бер туганым түгел, шундый ялварып чыгара, кермичә мөмкин түгел. Бу яшь ханым алып кайтты, каршы чыкты иптәше, шундый матур гаилә икән, чын мәхәббәт чишмәсе. 2 тыйнак бала чыгып, кайттыңмы, әни, диде. Менә сезгә кунак итеп алып кайттым, әби, ди. Нинди ягым, нинди ачык, матур күркәм балалар, әбихәем, ни хәл диеп, кочаклап ук алалар. Бик пөхтә дә, бик күркәм дә, килеп чыкты бер абзый, бер акыллы кунак килгән, түргә үк узыгыз, ди. Менә монда су, әби, ди, менә монда утыр, ди. Укыйсың булса укып ал, һич тартынма, үз бул, ди. Менә монда була безнең пешерә торган бүлмәбез, инде хәзер чәй эчәргә зал ягына керәбез. Чәй эчәргә утырдык, өстәл янын тутырдык. Күңелле булды табын, шау-гөр килеп утырдык. Яҡты, шат йөзләр булса да, миңа бер тәғәм үтми, улларымда капкан ашым тамак төбөннән китми. Берәз җаным тынычлангач, сөйләдем ни булганын, улымның санап торганын, бүген аем тулганын. Чәй артыннан аш булды, бөтен өй нурга тулды, ятарга вакытлар җитте. Шулай итеп төн булды. Әниләре бик кадерле, тәртипле балалары, киендереп бакчаларга алып китә аларны. Өйдә бер үзем калдым мин, тузанны сөртеп алдым, эштән кайтуларын аларның чәй куеп каршы алдым. Барысы да кайтып керделәр, ни булганны күрделәр, өй җыелган, чәй куелган, өйгә нур тулган диләр. Чәйгә утыргач бу ханым, бер сүз әйтим сәнә, ди. Күңелеңә авыр алма, рәнҗемәсең генә, ди. Бик уйланып сүз башлагач, шикләнеп тә куйдым мин. Малаем күк кичләтеп, куа икән мине, дим. 2 чигемне кыстым да, ни әйтәсең, балам, дим. Бүген генә куныйм инде, тагын кичкә калам, дим. Әби җаным, курыкма, ди. Нигә кичләп китәргә? Теләгебез шушы йортта сине хуҗа итәргә. Әби җаным, бөтенләйгә бездә генә кал, диләр. Өстең бөтен, тамагың тук, һич рәнҗетмәбез, диләр. Мин буларга ни җавап та кайтарырга белмәдем. Үз балаларым янында утыру иде теләгем. Бу вакытта нинди уйлар уйлый калды башымда. Үз балаларым торган күк булды минем каршымда. Кайнаган су сипкән кебек булды минем өстемә. Әни, бүген аең тулды. Шул сүз төште исемә. Бер ай бик тиз узып китә. Улларыма баргач та, әни, аең тулды диләр, ашарга утыргач та. Хезмәтләр күрсәтеп йөрдем, балаларын үстердем. Балалары үсеп җиткәч, шушы хәлләрне күрдем. Бер улымда бер ай торгач, китәм икенчесенә, оясы тузган кош кебек, җаным, тәнем интегә. Әби җаным, риза бул дип, миннән җавап көтәләр. Башларымнан төрле уйлар бер-бер артлы үтәләр. Ярар, дидем,
риза булдым шушы йортта калырга, ара-ерак, юллар кыен, улларыма барырга. Шушы көннән балаларга белдермәдем үземне, чыгып китүем онытылмый, сөртәм яшьлек үземне. Бер-бер артлы көннәр үтә, ай хәзер үтеп китә. Мин кече улымда булгач, абыйсына чират җитә. Олы улым килеп керә, улымның кечесенә. Нигә әнине җибәрмисез? Ай булды бит кичә. Нинди әни сорыйсың син? Ул бит безгә килмәде. Нигә килмәве хакында син дә хәбәр бирмәдең? Бераз аптырап калганнар, бу шәфкатьсез балалар кызына киткән димәк ки, һәм тынычланып та калалар. Әни барып җиттеңме дип, сеңелгә хат язалар. Ярты айдан әни бездә юк дигән җавап алалар. Балаларым, бәгырьләрем, белмәдегез кадеремне, бәлки исегезгә төшәр, тик тапмассыз каберемне. Нәфига апа, балалары тарафынан ташланган ана тарихын сөйләгез әле. Бу чыннан да булган хәлме? Бу чыннан да булган хәл. Ни өчен дисәң, хәзер Болгар мәчетендә укып йөргәндә без шулай аралаша идек. Хәзер бер ханым сөйләде. Менә ди, шушындый хәл булды ди, шул әбине ди, мин үзем күреп сөйләштем ди. Шуннан хәзер ул сөйли башлады ди, без хәзер тыңлап торабыз, шунда безнең кешеләребез белән инде. Ул хәзер шушы Яготный базарында, анда шушы Чекаловтан кергәндә ни бар иде, бер урам, полевой урамы, шунда колонкадан бер ханым су алып тора икән. Шуннан хәзер караңгы төшкәч, караңгыдагына бер әби җаныннан үтеп бара икән. Дегереп суын, кранын туктата да суын тутырмыйчы, шул әби җанына бара бу. Бара да хәзер әйтә, әбием, кая ашыгасың, караңгы булган бит, адашырсың. Кил әле әбием монда якынрак. Хәзер нәрсә булды соң? Сөйлә әле миңа дип. Җаным, бер нәрсә дә булмады. Менә шулай әзрәк адашып киттем әле дип әйткән инде. Ярар, адашсан, җолны табырбыз аны. Әбием, әйдә безгә кайтыйк әле, чәй эчәрбез, сөйләшерсең, шунда аңлашырбыз дигән инде. Хәзер өйгә кайтып кергәннән соң, хәзер чәй эчәргә утырганнар. Шуна хәзер әбием әйтә икән инде, балам җаным, әле тамагымнан да үтми, әзрәк җал итим әле дигән инде. Шуна хәзер менә бик тәмләп кенә җимешләр белән салып чәй бирәм. Бәлкем исеңгә дә төшәр, аңлашырбыз бер-беребезне дип әйткән инде. Хәзер бу көч хәл белән шул бер чакырт чәйне эчеп куйган инде. Куйган да хәзер сөйли башлаган инде. Балаларым бар минем үзе барын. Ну, әмма ләкин әле әйтеп бетерә алмыйм. Бар дип тә, юк дип тә әйтә алмыйм. Бик читенрәк булды әле минем хәлем дигән. Шушылай итеп, бер хәзер берәр ай эчендә дә миңа шушылай итеп торырга дип вәгъдәләштеләр. Бер айда мин берсендә торсам, икенче айда икенчесенә барам, өченче айда өченчесенә барам. Шушылай итеп, мин хәзер авызыма капкан ризыгымны да җыта алмыйчы, әнием, синең бүген сорагың тулды, әйдә әзерлән, мин абыйга алып барам сине, дип әйткәченнән ашый торган ризыгым да төшеп китте.
içmasam çay içip de aşatıp da çıkarmağışından nerse bulayım deyip bir köngülsüzlendim deyip etken indi. Şuna hazır iyi şu hazır şu saytırıp meni alıp gitti. İkinci niyemedi, ikinci olamadı. Hazır dey, men bardım dey, hazır tağın ikincisi tağın şulay deyip aytadi. Bik nega gitti, zakka gitti bu iş dey. Men aytdım dey, hazır ezrekine men taharatlarımni alıp çıgayım eli. Biraz kıtıp durayım da alay bulgaşından deyip aytdım dey. Şu aytıp mene dey, alıp da gidip dey, tağın şu uluma dey, tapşırdılar mene dey. Şu aytırıp dey, menga bik ağır buldu dey. Ebiyim, yarar, uzağın işke salavat, hazırgısigine anan, kadirli. Ebiyim, mene bizden ebiyi bizde yok, eniyi bizde yok. Ebiyim bizde kal, kadirli eni bulursun, kadirli ebi bulursun. Ne iki balam var, Allah'a şükür. İşik açıp girsek karşılavçı bulur, zatçı bulursun. Eni bulup kalırsın. Eyde bir kayada gitme, bir kayada haber etme. Özü bizim ebi bulurga riza bulasın mı ebiyim deyip etken indi. Şuna hazır canım alay bulsa bik de riza bularıyım. Bik ardım men bulay ettirip çeyrek boyuna çeyrekке koyup jirgeşinden bik şuna ağır mena deyip etken indi. Şulay ettirip hazır şuşu bik motor yaşay başlaganlar bik hazır tigiler izleyler iken, izleteler iken haberingine işitem nindidir niden Allah-u Teala niye bilen sizip taram meni bir katı izleyenlerin sizip taram, tıyıp taram bir kayada yok, eni yokka çıktı, kaya gittesin bu bizim evi eni dibeyteler iken şuşulay ettirip hazır izlevçi de yok, nituvçi de yok, bunda kırıcı da yok. Şuşulay ettirip benim hallerim bik şuşulay ettirip ağıraydı. No eybet yaşadım men bunda. Bik eybet yaşadım. Bitinisi de ebiyim biz kayttık, ebiyim biz gitebiz deyip gitkende çıkıp gitkende motor sözler aytıp çıkıp giteler. Kaytkanda tağın ebiyimiz biz kayttık deyip kaytıp kireler balalarda. Nafiq apa, menä şuшы äbi syňyndan bulsa da balalary bilen bähilleşkenmi, Yok, ella yok. uçraşmaganlarmy? Yok, anda ahırda aytılgan şu izlemegenler dağını, nitmegenler dağını Şulay ettirip Şuşulay ettirip, änini izlemegenler, äni şit kişiler Şit kulunda kişiler kulunda terbiýelenip, terbiýelenip, syňy şundan suluşun gide. bilen ahiretke köşür. Hazır men Allah'a şükür tınışlap jatıp karavatımda şuşa çit kişi karavatımda tınışlap ahiret jatına gitem. Hazır men manga bir arazi dip şuşa aytırıp gitip bargan ol ebi. Anı izlemegenler de tapmaganlar da şuşa aytırıp anda yazılgan aytken şuşa aytırıp ama lakin izlersiz izlewin indi taba almazsız lik izleriyiz kaberimne de taba almazsınız benim dip aytıp gitken indi.